Кадерле татарстанлылар, хөрмәтле ватандашлар! Сезне чын күңелдән Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итү көне белән котлыйм. Биредә 11 гасыр элек борынгы бабаларыбыз бөек мөселман цивилизациясенә кушылган. Әлеге вакыйга үсеш юлларын сайлауга, дәүләтебез һәм милләтебез барлыкка килүгә зур йогынты ясаган. Бүген Татарстанда рухи һәм мәдәни хәзинәбезне үстерү буенча эш башкарыла. Без дин әһелләренең рухи мирасына тартылабыз, дини белем бирү өлкәсен үстерәбез, туган республикабыз һәм бөтен Россия иминлеге турында дога кылабыз. Тиздән бу изге урыннарга килү һәм ата-бабаларыбызны искә алу яңадан мөмкин булыр дип ышанам. Бүген исә һәркайсыбыз бу көнне дога кылып, изге эшләр эшләп каршылый ала. Сезгә чын күңелдән бәхет, тынычлык, игелек телим. Аллаһы Тәгалә сезне рәхмәтеннән ташламасын.